балалар, безнең киләсәгебез, безнең горурлыгыбыз. Ислам дине безне балаларыбызга махсус тәрбия, уларны бала сактан дини тәгълиматларга өйрәтергә чакыра. Әгәр дә без Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең тормышын карасак, сахабаларның, табииннарның тормышын карасак, улар балаларга бала сактан динебезнең әдәплеген, әхлакый кыйммәтләрне yetkергәннәр һәм дә уларны ошо ислам кануннары буенча үстерергә тырышканнар. Чөнки бала сакта халынган, бала сакта тәрбияләнгән, бала сакта өйрәтелгән һүзләр һәм тәгълиматлар уларда ташта язылган күк кала дип әйтәләр. Әгәр дә уже өлкәнгәйгән сакта өйрәнгән тәгълиматлар улар һавада язылган күк дип галимнәр әйтә. Өлкән вәкил кешеләрдән һораһаң да, нинди сүрәләрне беләгез, нинди дуаларны беләгез дисәгез, улар безгә әйтерләр: без бала сакта ятлаган, безгә өйрәткән сүрәләрне, дуаларны без яхшы беләбез, ләкин хәзер ятлаһак, безнең башыбызда калмый. Шуңа күрә был тәҗрибәдән карап, без бала сактан үзебезнең балаларыбызга дини тәгълиматларны һәм дә динебезнең асылын yetkергә тиешбез. Балалар, улар күңелдәре таза, асык, фәрештә күк. Мәчеткә алып килеп уларны дәресләргә бирик, дәресләргә йөрүһендәр, дини гыйлемдар алһындар, мәчетте үз итсеннәр. Улар зурайһа да, улар мәчеткә инеп йөрүсә. Кая бер кешеләр бала сактан мәчеткә инеп йөрмәгәс, уларга өлкән яшьтә мәчеткә инү авыр тоела. Улар үзләрен мәчеттә сит кеүек тоясак, ләкин бала сактан кеше мәчеткә инеп йөрү икән, мәчеттә үсә икән, улар мәчеттә үз итәсәк һәм дә Аллаһка якын буласаклар. Бөек галимнәр әйтә торганнарны без мәчет эргәһендә, мәчет тирәһендә йөгереп уйнап үстек һәм дә зур яшькә yeткәндә белмәй дә калдык, ничек намаз укуын да белдек, ничек тахарат алган һәм башка гыйбадәтләрне без белә инек. Чөнки әгәр дә улар шунда уйныйлар икән, мәчет тирәһендә йөриләр икән, улар Аллаһка якын һәм дә уларның киләсәге бөек була. Ассаламу алейкум.